Ready, set, go! Ulem, kimlergin oylap taptısın sine. Dostlar, mine meni, bilesizmi? Qirg'iy tabiatni saqlov fonduna qonaqqa chaqiralar. Meni chaqirmasa bo'ldira olmaylar indalar. Men bit G'ali Xalimovich, bilmaymiz, bilamiz. Yer yuzidagi butun o'simlik hayvonlarning tilini anglayman. Ular meni chaqirmasa bo'ldira olmay. Tik mene onda borganda kostyum, shalbardan, galstuk, galstukdan bo'lirga kerak. Kostyum shalbarim bor endi menim. Tik mene bu galstuk bilen nişlerge bilmiyorum. Oyunga deyler özü tağıt. Nişletkine bolsun indi. Dostlar, men mында galstuk bilen kırışıp qarayım әлі. Siz video qaray тұрыңыз, değil mi? Тыйнак галстук, матур алкалар, шаян кулчатыр. Бу әйберләрне нәрсә берләштерәсең? Моның җавабы бик гади. Алар барысы да аксессуарлар. Аксессуар сүзе француз теленнән кешенең тышкы кыяфәтен матурлаучы, тулыландыручы кечкенә әйбер дигәнне аңлата. Иң беренче аксессуарлар моннан 72 мең ел элек барлыкка килгән. Алар кабырчыклардан, хайван сөякләреннән һәм ташлардан ясалган. Аксессуарлар безгә нәрсәгә кирәк соң? Беренчедән, гәүдәнең җитешсез якларын яшерү, уңышлы якларын күрсәтү өчен. Мәсәлән, кайыш билне нечкәрәк итеп күрсәтергә, ә озын муенса, муенны озынайтып җибәрергә мөмкин. Икенчедән, аксессуарлар безне яңгырдан һәм кояштан, эсседән һәм салкыннан саклый. Әйе, яңгырдан коткаручы кул чатырда, кояш сугудан саклаучы салам эшләпә дә, кара күзлек тә аксессуарлар. Хәтта салкын кыш көннәрендә безнең кулларыбызны җылытучы бияләйләр һәм перчаткаларны да аксессуарлар рәтенә кертәләр. Әле тагын бизи, матурлый торган аксессуарлар да бар. Булары бизәнү әйберләре. Алтын яисә көмеш алка, беләзек, балдак, муенса безне матурларга, киемебезне тагын да затлырак күрсәтергә ярдәм итә. Әле тагын гади металлдан ясала торган бизәнү әйберләре дә бар. Алар бижутерия дип атала. Кызлар чәчләренә матур бант, тасма тага, төрле төстәге резинкалар белән бизи. Аксессуарлар безне матурлап кына калмый, файда да китерә. Сумка яисә букча, рюкзак, портфельгә без кирәк яракларны тутырабыз. Кул сәгатенә карап, вакытны беләбез. Ә менә муенга бәйли торган галстук безгә нәрсәгә кирәк соң? Ул иң билгеле ирләр аксессуары һәм рәсми костюмның аерылгысыз өлеше. Галстук сүзе алман теленнән муенга бәйли торган яулык дигәнне аңлата. Бу аксессуарны көн сайын 600 миллион кеше бәйли. Галстукны төрле тукымадан тегәләр. Ефәк, йон, кашемир, җитен галстуклар бар. Иң сыйфатлы галстуклар кулдан тегелә. Бүгенге көндә төрле төстәге, төрле бизәкле галстукларны табарга мөмкин. Дуслар, менә галстукны бәйләүнең 80 төрле ысулы бар икән. 80, 8дә түгел, 2дә түгел, 3дә түгел, 80. Ә мин бер төрендә өйрәнә алмадым. Күбәләкәй, күптән кергәнең юк, ярый кирдең әле. Әнә бит галстук орнына күбәләктә туры киләдер. Матурмы, дуслар? Ярар, рәхмәт. Күбәләк кенә тагып барыйм әле. Син бар, менә шунда ятып бар. Бар димин, бар.